Иң соң суктырыла торган культураларның берсе. Мамадыш аграриялары көнбагыш уңышын җыярга чыкты. Быел аны районда 2000 гектарга якын майданда үстерделәр. Бөртеклеләрне басудан киптерү өчен ашлык кабул итү предприятиесенә, аннан май ясау заводларына озатылачак. Мамадыш районыннан Илнур Юнусов репортажы. Илнар Фәләхов әлеге басуга яз көне минераль ашлама кертүдә, кабат көнбагыш орлыгын чәчүдә катнаша. АПК Азык төлек программасы җәмгыятендә 2019 елдан хезмәт куючы Ират сүзләренчә, көннәрнең яңгырсыз торуына файдаланып калырга кирәк. Көзге һава торышына ышаныч аз. Механизатор кәефләрнең яхшы булуын, уңышның мул чыгуын искәртә. Жатканы да и комбайны да көйлебез уже зерновойдан соң кукуруз белән или гомбагашка. Анда шулук комбайн дип әйтергә була, но бик күп отличиелар, потому что монда икенче әйберләр карала инде, илекләр икенчеләй киләнә, бөтен барабаннар, бөтен нәрсә дә аерыла инде. Ну, нәрсә әйтергә, мин комбайннан зарланмыйм, бик әйбәт, бик эшләй, но була көне белән, ну кая барасың, тимер бит инде. Но барыбер карарга кирәк инде, иртә белән килгәч, иң беренче булып үрдерәбез, майлыйбыз инде, көндә ул. Быел районда көнбагышны бары тик АПК Азык төлек программасы җәмгыятендә генә үстерделәр. Аның мәйданы 1987 гектарны тәшкил итә. Шуның 990 гектары хуҗалыкның Нократ бүлекчәсенә туры килә. 4 төрле сорт чәчелгән. Көнбагышның бездә 4 сорты бар. Менә бүгенге көндә комбайннар чыкты. Бөтен басуда күздән тирәнтен сукаландылар. Ашлама сибелде, калимак сиптек и üstəmə diamofoskalar birəşiklərdən çebildi. Хуҗалык кырларында әлегә 5 комбайн эшли, аларның бункерыннан бөртекләрне ташуга прицеплы 5 автомашина беркетелгән. Җитәкчелек тагын өстәмә техника җәлеп итәргә планлаштыруларын да әйтте. Басудан уңыш 19% дымлылык белән озатыла. Быел Нократ бүлекчәсе хезмәтчәннәре бөртекле культуралардан рекордлы уңыш җыеп алды. Язгы бодай гектарыннан 66, арыш 56, арпа 50, көзге бодай 46 центнер уңыш бирде. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Мамадыш районыннан Татарстан яңалыклары өчен.